Isyanmisiz, hayırlı günler. Bugün biz turdan tur efirde. Qobatdan Eni Bloggerlar proyektinde ne bulayrak yazayım ya lütfen çünkü bizim korangı. Oy, selam. Selam Gülnaz. Привет, Gülnara, selam. Isyanmisiz? Привет! Selam. Ничек хәлләр? Мин күргән шундый шат. Әле тамашачыларга, безнең карашларга әйтергә дә җитешмәдем. Бүген Гөлназ белән күрешәбез дип кенә әйттем. İyi. Ага, әйдәк кешеләр җыела торсын, әз генә сөйлим. Бүген без чираттагы Әни блогерлар проекты кысаларында чираттагы очрашу. Бүген минем шәхсән үзем өчен җылы очрашу. Чөнки без бүген Гөлназ Минязова белән очрашабыз. Шулай очраштык инде хәзер. Узак еллар дәвамында Болгар радиосында эшләүче, шулай ук юрист, шулай ук психолог, шулай ук әни һәм шулай ук блогер һәм бөтен эшне башкара торган бик уңган, бик булган шундый матур татар ханым белән күрешәбез. Һәм бүген без Гөлназ белән әлбәттә сөйләшәчәкбез безнең гадәти темаларга, балалар тәрбиясе, тел мәсьәләсе, ничек җитешергә һәм гомумән алдан планлаштырган юк, беркайчан да сорауларны сөйләшү шундый җанлы гына, җайлы гына үтәр дип ышанам. Гөлназ, мин сине күрүгә бик шат. Мин дә бик шат. Нык сагындым. Тамашачылар өчен әйтеп китим, Гөлназны бик күптән беләм. Без бала чактан бергә үскән, бергә уйнап үскән дуслар дисәм дә була. Без бер авылдан, шулай бит. Шуңа күрә бүген шушы проектта нәкъ синең катнашуыңа мин бик шат һәм сине күрүгә бик шат. Әйдә, әкрен генә сөйләшә башлыйк. Безнең бу туры техник моментлар 50 минут вакытыбыз бар. Бу туры эфир безнең сакланачак IGTV-да безнең аккаунтта һәм шулай ук безнең сайтта куячакбыз. Һәм инде булган сорауларга җавап бирербез. Тамашачылар сораулар булса, языгыз, җибәрегез. Һәм моңа хәтле килгән сорауларны да мин бирермен. Минеке булды. Ничек хәлләр? Минем хәлләр бик яхшы, бик әйбәт. Гадәти дип әйтер идем, гадәти, чөнки безнең башланды бит инде яңа ел. Мин һәр 1 сентябрьне теге балалары булган әниләр мине аңлар, яңа ел дип кабул итәм. Чөнки без яңа баштан әзерләнеп, киемнәр ягыннан гына карыйсыңмы, рухи халәт ягын карыйсыңмы, яңа баштан мәктәпкә китәбез. Ул гомумән күп җирдә яңа сезон башлану, театр спектакльләрдә яңа спектакльләрне тамашачыларга тәкъдим итәләр, радио, телевидениедә яңа тапшырулар, яңа проектларны тәкъдим итәләр бит. Шул ук мәсәлән газета, журналларда да инде яңа сәхифәләр чыга башлый. Ул яңа форматта тамашачыга, укучыга тәкъдим ителә. Шуңа күрә бөтен җирдә дә ул 1 сентябрь мөгаен яңа ел буларак кабул ителәдер. Беренчедән мин сәламлыйм әлеге каналны яратып караучы, тыңлаучы әлеге минутларда укучыларны, аларның әти-әниләрен, барыгызга да кайнар сәлам. Мин бик шат сезнең белән шушы проект кысаларында гына булса да күрешергә, танышырга. Элек имәле шунсын, иртә белән торгач, баламны мәктәпкә озаткач, зурысын уйлап йөрим, мин әйтәм, минем бүген бит очрашу. Ул бит шулай, баш мием шулай эшли, кирәкле сорауны бирә белсә, хәзер эзләп җавапны. Сабантуй журналы белән минем танышлык бала чактан, ул элек яшьләнеше газетасы дип атала иде. Сорамасаң да сөйлим әле, мөмкинме сөйләсәм Василә? Әлбәттә. Ничек таныш мин әлеге журнал белән, әйме? Бала чактан таныш. Минем әти бик язарга ярата иде. Шул кадәр универсаль кеше иде дип әйтим инде, яза иде дә ул. Яза иде ул зур журналларга, ул вакытта Азат Хатын журналы чыга иде, Социалистик Татарстан дигән гаҗәеп зур газета чыга иде. Ул шунда мәкаләләр яза иде.
Һәм шуны күреп үскән кыз мәктәптә укыган вакытта 5-6 сыйныфларда булдым икән инде. Мин дә каләм тибрәтеп алырга уйладым. Беренче шигырьләремне, беренче үземнең хикәяләремне газетларга җибәрә идем. Һәм менә шуларның берсе яшьлегенче. Ул басылып чыккач, бик сирәк басыла иде әлбәттә. Мин шул басылып чыкса инде, шул кадәр менә кош киенеп, үземә зур бәя бирүләренә, үзем белән горурланып, шатланып йөри идем. Шуңа күрә хәзер дә шулай дип уйлыйм. Хәзер әлбәттә мөмкинлекләр балаларга күбрәк. Без интернет аша булса да аралаша алабыз. Әмма һәрбер бала, әгәр тели икән, үзенең теге үзе язган, үзе әзерләгән продуктын шулай журнал аша күреп, сөенеп, канатлана ала, шуның белән дип әйтәсем килә. Мине шулай канатландырган. Синең нәрсә басылып чыккан иде, Гөлназ? Шигырьләреңме, әсәрләреңме нәрсә? Шигырьләр дә булды. Мин хикәяләр яза идем. Кыска хикәяләр, менә яз килде дип анда үземнең тәэсирләремне. Менә шундый хәл булды дип, менә шундый вакыйга булды безнең мәктәптә дип. Я иптәш кызым белән менә шулай булды да безнең. Менә менә шушы конфликт булай хәл ителде дип. Балалар телендә. Ниндидер бер вакыйганы уйлап чыгарып, я булган әйберне. Менә шундый әйберләр. Шигырьләр бик килеп чыкмый минем. Хәзер дә бик килеп чыкмый шигырьләр. Беләсеңме нәрсә, безнең шундый проект бар. Кайчандыр Сабантуй журналында, Сабантуй инде яшьләр газетасында басылган шигырьләрем, яисә әсәрләрем, яисә миндә булса хикәяләре булган кешеләрне яңадан biz хәзер барлый башладык. Бүгенге заманда алар кайда микән, ничек микән дип димә. Һәм минемчә без сине дә чакырырбыз, балачак әдипләр дип аталабыз. Без менә шушы ул безнең ютубта, безнең студия бар бик матур. Менә шул студияга чакырып, сөйләшеп, моны тарихка кертеп калдырасыбыз кирәк. Хәзерге вакытта без шуның белән мәшгуль. Шушы зур тарихны нәкъ менә видео рәвешендә, видео форматта калдырырга. Һәм бик зур рәхмәт. Мин белмәгән идем. Берсен дә белмәгән. Бездә подшивкалар бар, бөтенесе дә бар. Килеп эзләп таба аласың. Якынча елын белсәң, үзеңнең әсәрләреңне дә табырсың әле. Шунда үзеңнең язмаларыңны да. Рәхмәт бик зур. Шундый җылы итеп искә алганым өчен. Берсен дә булмый журнал буларак чыга инде ул 90 елдан үзгәртелде. Һәм инде бу журналда хәзер дә балалар язалар, балалар бирәләр. Һәм безнең балалар хәзерге вакытта инде заман белән бергә атлыйбыз. Журналда кыскача гына бирәбез, соңыннан QR-код белән без бирәбез тулы бер сюжет. Безнең мин жюригә әйтәм, Сабантуй телевидение бар сыман, чөнки бездә бик күп проектлар, хәзерге көндә 7дән артык проект, балалар үзләре баралар, язалар. Шулай бу юнәлештә эшли башлыйбыз. Әле яңа юнәлеш, ләкин бик уңышларыбыз да бар. Хәзер инде бик зур рәхмәт, Гөлназ, шулай Сабантуй турында, яшьләр турында сөйләгәнең өчен. Әйт әле, менә хәзер син бала чакта шулай яза идең дип әйтәсең. Баланы гомумән безнең проект әни турында, әни бөтенләй башка сөйләшеп китик әле шул хакта. Баланы илһамландыручы, балага көч бирүче, балага дөрес тәрбия бирәсе кирәк инде һәркемнең дә. Менә синдә шулай ук инде 2 бала, һәм инде аларның үзләре, минемчә, син хәзер тәҗрибәле инде, шактый тәҗрибәле әни. Ничегрәк баланы кечкенә вакытта синең үзеңнең нинди ысулларың бар? Ысул дип әйтү дөрес түгел инде уйма. Баланы ничек дип әйтим, тәрбия мәсьәләсенә килгәндә иң мөһим нәрсә, иң мөһим әйберләр нәрсә синеңчә? Бу инде бик зур тема, тырышабыз инде менә кыскача. Синең өчен шәхсән иң мөһиме нәрсә? Иң мөһиме, монда беләсеңме, Василия, әлбәттә без моны сөйләрбез озаграк итеп, әмма бер җөмлә белән генә җавап биреп була. Мин кызганыч хәтерләмим, кем әйткәндер әлеге сүзләрне. Ул психология белән дә бик тә бәйле. Баланы тәрбияләргә кирәкми, үзеңне тәрбиялә. Менә шушы сүздә миңа калса бөтен нәрсә мәгънә, бөтен нәрсә язылган, бөтен нәрсә аңлатылган һәм нинди сулларың бар дисең син. Махсус ниндидер сулар кулланып баланы тәрбияләү, ул дөрес микән? Ул гомумән дөрес түгелдер, чөнки ул иллюзиягә тиң, чөнки ул ялганга тиң. Балалар алар бөтен нәрсәне аңлыйлар, алар аны сизәләр. Син үзеңне тәрбияләп, үзең өстендә эшләп, үзеңнең үрнәгең нәтиҗәсендә балаларны тәрбиялисең. Нинди әни син? Теләсә нинди өлкәне ал тормышыңдагы.
ish masalasi, ijod masalasi, chistalik masalasi, qayerdir oshiqu, oshiqmau, so'ngga qolu, so'ngga qolmau, bolalar uchun shulay o'zing disiplinaga o'rgatuv masalasine kelganda shulay bit. Ular bütün narsani mening ekran gilsuna gil shunga bosib turam niksuna anglamim. Shunga ko'ra ular bütün narsani istiga ko'rib turalar, sezib turalar, sening misolingda ko'ralar, әтиләре мисалында, синең мисалында, һәм шуннан чыгып үз тормышларын коралар. Алар башканы күрә белмиләр, алар синең белән яшиләр. Мин менә әти-әнием белән бергә тәрбияләнеп үскән гаиләдә шулай күреп үстем һәм мин шулай яшәп киттем, шулай бит. Алар инде минем мисалда. Сүздә юк инде, әлбәттә, теге заманасына күрә ниндидер кагыйдәләр бар. Кайсы мөхиттә яшисең, нинди класста укыйсың, нинди мәктәптә син ул кагыйдәләрне кабул итәргә һәм аларга яраклашырга тырышасың, сыгылмалы булырга кирәк инде бу дөньяда. Яраклаша белергә, чөнки без бит инде. Мин гел кабатларга яратам үземнең балаларыма. Без кешеләр белән яшибез. Кешеләр көннән-көн безнең планетада арта төшә. Кешеләр белән ничектә теге аралаша белергә, аларга кешеләр белән мөхиттә инде булса сыгылмалык күрсәтергә, ягъни үз сүзеңне дә әйтә белергә, шул вакытта үзеңә дә кайчагында дәшми кала белергә кирәк. Дип менә шундый сүзләрне әлбәттә әйтәлим. Әмма әйткәнемчә, иң зур тәрбия ул синең шәхси үрнәгең, үзең син ничек күрәсең дөньяны, чөнки телисеңме, теләмисеңме, хәтта сүз белән әйтмәсәң дә, хәтта тик ятсаң да сузылып караватка, синең эчеңдәге уйларың, синең әйтергә теләгән теләкләрең балаларыңа барып ирешә. Чөнки без бер дөньяда яшибез, бер кырда яшибез дип мин дә. Һәм инде тик ятуга килгәндә, Гөлназ, син бит тик ята торганнардан түгел, ансы инде очевидно. Ансы инде күренә, әйме? Һәм бу бик шәп, чөнки бүгенге тормышта минемчә тик ятучылар гомумән юк торалар. Һәрхәлдә минем аралашу даирәсендә минем андый кешеләрне очратканым юк. Бәлки мин дөрес даирәдә йөрмимдер, белмим. Һәм инде менә бу тик ятмау дигәннән вакытны ничек дөрес итеп бүлергә кирәк? Вакытны ничек җиткерәсең? Синдә бер шул 24 сәгать. Синең бит инде шөгыльләрең бик күп. Мин дөресен генә әйткәндә, синең өстәлгә барган шөгыльләрең артыннан җитешми. Шөгыльләр арта. Мин җитешмим, әйтәм, тукта, монсы бар име, монсы юк иде. Мәктәп вакытта калды. Син берләштерәләр, да 5-6-7 төрле шөгыльне дә, шул вакытта син өйдәге хәлне дә, йортта синең өстә башка синең үзең тормышында ничек син менә моны булдыра аласың? Безгә серләреңне сөйлә һәм блог алып барында. Блог мин чынлыкта да синең аккаунтың блог дип әйтер идем, чөнки ул үле аккаунт, анда һәр вакыт нәрсәдер бар. Бу үзе бер аерым бер дөнья, аерым бер даирә. Менә блогтан әгәр башласак инде, ниндидер бер дөресен әйткәндә кызык өчен башланган әйбер инде ул күп кешенең шулай башлангандыр. Һәм ниндидер бер вакытны, туктале мин әйтәм, бу минем өчен кызык кына түгел, бу минем өчен теге кирәкле бер платформа буларак та кулланылам бит мен моны дип башкалар үрнәгендә күреп алганнан соң мин аны менә шулай файдалана башладым үземнең блогны. Әмма теге файдаланам дип кенә әйтмәс идем, чөнки мин анда хисләрем белән, эчке дөньям белән, тормышым белән чагыштырмача дип әйтер идем инде. Уртаклашам, файдалы киңәшләрне ашау буенча, дөрес туклану буенча, тормышны күрү буенча, психология буенча менә хәзер зур мавыгым дип әйтим инде. Уртаклашам. Сүздә юк ул эш, ул аерым бер менә эш. Теге әгәр дә без менә барабыз дип әйтәбез икән, алып бару, Instagram блогын алып бару, ул бер эш. Әмма мин гомумән бер эшемне дә, бер кайчан да менә авыр инде ул миңа, ничек җитешергә. Инде хәзер ничек итеп менә аны алып барырга, инде дип бер кайчан да уйлаганым юк. Мин гомумән андый бергә тотындым. Менә син әйткән бөтен 5 мине кызыксындырган өлкәләр, алар барысы да миңа кызык. Алар барысы да миңа менә канатландыра. Мин менә шулай берничә әйберне алып бара алам, көчем җитә, энергиям җитә. Киресенчә, әгәр мин бер эш белән генә шөгыльләнсәм, барып, мәсәлән, эшкә бардым, кире кайттым, бер җиргә генә, минем өчен ул шул кадәр күңелсез булыр. Мин алай гына булдыра алмыйм. Мин кичкенәдән менә шундый хәрәкәттә, мин кичкенәдән берничә әйберне алып бара алам. Миңа рәхәт. Эштә, радиода
Әле син белмисең, без хәзер радиода яңа проектлар әзерлибез, яңа тапшырулар өстендә эшләдем. Мин 2 сәхифә чыга хәзер радиога, аларны да әзерләү белән шөгыльләнәм. Бу арада аның башка проектларын җәй генә язып биргәндә, хәзер пилот проектларын эшләдек. Ничә еллар эшләсәк тә, бездә барысы да менә шул ук бер эш буенча бара, теге без санабыз, нинди тапшыру булса да эшлә дип түгел, барыбыз да менә шулай бик җитди имтихан аша узабыз, нинди генә сәхифә әзерләсәк тә, нинди генә тапшыру әзерләсәк тә. Менә аларны да әзерләп җирдем әле бит шушы араларда. Кичә бездә туган көн иде, блокны да алып барырга кирәк. Юк, менә әйткәнемчә, әгәр дә сиңа авырлык тудыра икән, эш һәр кеше бит индивидуаль, һәр кешенең энергиясе, көче төрлечә. Әгәр дә сиңа бер генә ошый һәм син шул эштә генә эшләргә телисең икән, сиңа шулай рәхәт, синең эчке дөньяңа шулай рәхәт, тыныч икән, син шул эшне генә эшләргә тиеш. Мин аларны менә тиеш дип, я булмаса ул миңа акча китерә дип, я булмаса ниндидер шундый башка төрле уй белән түгел, менә кызык, әлегә ул миңа кызык, әлегә ул мине канатландыра һәм алып бара алам. Шуңа күрә алып барам. Була минем шундый теге ял иткән көннәремдә, мәсәлән, көндә прямой эфирлар, көндә туры эфирлар булмый, Инстаграмда, көндә радиода да эшләмим мин, мәсәлән, безнең анда сменалар атнасына, мәсәлән, 4 тапкыр 5-6 сәгать эшлибез без эфирда. Башка вакытта мин балалар белән шөгыльләнәм, мәктәпкә барам, җыелышларда шулар катнашам, эшләремне эшлим. Теге мин шун таләпчән әни, таләпчән хуҗабикә үземә карата да. Минем һәр вакыт ашым пешкән, өем чиста булырга тиеш. Менә мин үземә шундый кагыйдәләр уйлап табам. Мин менә бүген шулай эшләргә тиеш. Минем бүген кайф менә мондый. Мин бүген гимнастика эшләмәдем әле, дигәле. Нигә әле мин моны подписчиклар белән бергә эшләмим? Куям да барсын да әзерләп эшлим. Шул арада минем балам дәресне әзерли, ул арада мин аны үзем генә калдырам. Инстаграм белән туры эфир иткәннән соң мин аның дәресләрен тикшерәм. Шуннан без китәбез мәктәпкә. Менә ничектер ул дисциплина миңа калса. Менә үзеңне көйләп куясың да әзерләп. Бүген аннары бу сәгатьләр буена сузып куясың. Һәм шулай бара. Үзең ничек планлаштырасың башта, шулай бара. Минем шулай бара. Син менә әйттең, Гөлназ, энергияң бар икән дип әйттең инде. То есть энергия ни кадәр булса, шуның кадәр эшне башкара ала кеше һәм әлбәттә бу инде һәр көндә төрлечә булырга мөмкин, анда төрлечә фактор булырга мөмкин. Тумыштан, геннар рәвешендә бирелә һәм башкалар. Син үзең кайдан аласың көч? Синең дә бит инде арган да вакытларың бардыр инде, була торгандыр инде. Бөтенләй кәефсез вакытларда була торгандыр. Син бит шулай кеше, без блоктан караганча гына теге гел бөтенләй бергә җитешә торган гына Гөлназ булмый бит инде. Тормышта төрле хәлләр була. Мин моны беләм һәм без бөтенебез шулай. Инде идеаль картинка юк, идеаль ниндидер бер күзаллау булмый. Үзең өчен энергия ала торган, үзең өчен көч ала торган чыганакларың нинди? Нәрсәдән син илһамланасың? Нәрсәдән син үзеңнең рухыңны ныгытасың? Һәм бәлки ул үзгәрәдер, бәлки тормыш дәверендә 1 ел элек шулай булгандыр, 5 ел элек шулай булгандыр. Менә хәзерге көндә ничек син бу эшне башладың? Беренчедән, табигать шундый итеп биргән. Мин аны элек белмидем алай икәнен. Мин теге үземне, без гомумән менә ул энергиялар, психология белән таныш булганчы, теге үземне шундый гел йөгереп йөри торган, нишләп шундый кеше икән инде мин дип уйлыйдым. Мөгаен шундый итеп яратылганмындыр дип теге анализ ясый белмидем. Ничек бар шулай? Хәзер инде теге астрология белән таныш кеше буларак, матрица судьбы дигән әйбер бар иде, менә андый әйберләр белән бәлки кешеләр безне таныштыр әлеге блокны караучылар. Шуннан мин үземнең шуннан да энергиялы кеше икәнемне белдем. Миңа тумыштан бирелгән энергия. Әлбәттә, ул гына да җитмәскә мөмкин, чөнки тормышта төрле вакыйгалар була, кешене ниндидер чавып бирүләр генә түгел, кешене кайчагында авыр ниндидер бер сүздә аның бик энергиясын алырга мөмкин. Менә энергияны кире кайтара торган шундый психотерапиядә бар практикалар, алар булыша дип әйтер идем. Мин аларны мәсәлән, тән өчен ясала торган гимнастиканы, менә шул кешеләр бит спортзалга йөриләр һәр көн, әйме? Теш чистартабыз без һәр көн. Спортзалга йөреп, кайсы бер кешеләрнең тәннәрем авырта башлый, әгәр мин аны эшләмәсәм диләр. Менә шуның кебек, мин гадәтләнгән идем хәзер, мин менә 1 елдан артык хәзер шөгыльләнәм, көнчыгыш Кытай шундый практикалары белән.
Мен әйтмәс идем, алар мине шу кадәр менә җыгам, чыгам да жүгерәм дип. Ул бит башка төрле әйбер. Ул көч җыю, энергиялы булу, ул тыштан шундый теге ял иткән, ә эчтән бик күп көч җыела андый практикалардан соң. Русча әгәр әйтсәк, внешне расслабленная, внутренне очень сильная получается инде. Менә шундый эшләр. Ул гына да булыша дип әйтмим, әйткәнемчә, мин табигатьтән беренчедән шулай. Аннары мин менә ниндидер бер марафон шикелле чабам да бер көн юкка чыгып алам. Мәсәлән, урманга барам. Я мин өйдә булам, көне буе ниндидер менә үземнең ишемә кирип китеп, андагы теге тынлыкны яратам. Үзем генә калып, үземдәге тынлыкны гына яратам. Бу инде әйтмим, мин менә балаларымны калдырам да, теге каядыр китә, бу үзе генә теге нәрсәдер эшләргә дип. Юк, менә үзем йөгереп йөри торган эшләрдән туктатып торам да, үземне мин тоям үземдә менә тик сиңа ял итәргә кирәк. Һәм теге полкаларга үземнең уйларымны, хисләремне урнаштырганнан соң яңадан кире кайтып, яңадан эшли башлыйм. Demek her kişinin özünün içinde özüne güç alırlık eyberler var. Әлбәттә. Özün selametlendire ala. Selametlendiriu ol indi bir zor söz. Özüden kiliyor ala, özüden jaylıyor ala. Bunun için bari tek özünü işleyebilirge gerek. Мин әйтер нәрсә, менә ул практикаларны хәзер сорарга мөмкин, нәрсә ул дип, ничек ул дип әйбит. Менә бездә, мәсәлән, динебездә намаз уку дигән әйтер бар, әйбит. Намаз уку, ул медитациягә тиң, ул үз эшеңә кирип китеп, ул шул кадәр, әгәр дә чын-чынлап, онытылып, тәмләп, рәхәтләнеп, бирелеп эшләсәң, ул бик зур көчне кирәк кешегә. Намаз укырга, кич белән үзең генә калып, ял итәргә, тоз белән ванналар кертергә. Менә шул әйберләрне киңәш итәр идем мин. Күп көч булсын өчен, бөтен нәрсәгә өлгерер өчен. Әлбәттә, үзеңне ишетә белү кирәк. Үзеңне артык чаптырырга кирәк. Башкалар да шулай эшли дип, мин дә шулай эшлим әле. Үзеңне ишетә белсәң, ул тормыш сиңа җайлаша. Кирәк әйбер, кирәк кешеләр, кирәк вакыйгалар сиңа килә. Һәр кешенеке шулай. Гөлназ шулай чаба, 5 эштә эшли дип, мин дә чабыйм әле дип кенә дөрес түгел. Мин дә чапмасыйм, әгәр минем менә кисәк, әгәр минем теләксә, мин чапмыйм, мин чапмый башлыйм. Миңа кызык, шуңа мин әлегә менә шулай. Рәхмәт, бик зур Гөлназ. Һәм инде хәзер сорап китәсем килә. Син үзең бала вакытта яшьләрне шук үскәнсең. Без инде әлбәттә татарча яхшы сөйләшәбез, бездә инде ул проблема юк име, ләкин бүгенге заман әтиәнисендә, бигрәк тә Казанда яшәүчеләрдә ул проблема бар. Сез балалар белән нинди телдә сөйләшәсез? Татарча беләләрме? Һәм гомумән сездә тел мәсьәләсе ничек куелган? Мин татарча сөйләшәм, татарча уйлыйм, мин киресенчә, хәтта үземнең блогымны да әгәр игътибар итсәләр, кирип карасалар, русча алып барам, ни өчен дисәгез, миңа русча сөйләшү, русча уйлау киресенчә авыррак татарчага караганда. Ни өчен мин русча алып барырга уйладым? Беренчедән үземә телне чарлау өчен, икенчедән мин әйтәм, мин монда татарча гына әгәр алып барсам үземнең блогны, киләчәк үземнең аудиториямны югалтам дип, чөнки ничек кенә теләсәк тә, Instagram ул бөтен дөнья буенча таралган, ә бөтен дөньяда 3 миллиард татар булса, 245 миллиард кеше рус телендә сөйләшә. 240 миллион, гафу итегез. 3 миллион кеше татарча сөйләшә, 7 миллион кешенең 240 миллион кеше инде сөйләшә безнең рус телендә. Шуңа күрә эшем буенча һәм Instagramны алып бару буенча мин үземә шундый кагыйдә уйлап таптым. Русча алып барырга, русча сөйләшергә дип. Өйдә мин татарча сөйләшәм, татарча уйлыйм. Шулай туры килде, Сәйдәнең татарчаны күбрәк, яхшырак белә һәм татарча уйлый, татарча сөйләшә минем белән. Ә менә кичкенәсе 2 яшь тулганчы без аны бирдек балалар бакчасына. Кызганыч, ул балалар бакчасы татар телле балалар бакчасы түгел иде һәм аның тәрбиячесе дә икесе дә татар телен белмиләр иде, икесе дә рус телле ханым иде. Аның теле шул бакчада ачылды, русча ачылды. Әллә шул тәэсир итте, әллә заманасы шулай туры килде. Аннары мин аны бик күп түгәрәкләргә йөртә идем, бәләкәй чагыннан, 2 яшьтән, 3 яшьтән. Рәсемгә, математикага һәм башкасына укырга кергәнче инде ул саный белә иде, яза белә иде. Менә анда барысы белән дәгем балалар белән русча шөгыльләнәләр иде. Ул теге русча
сүзләрне каля-баля кайтканда шул түгәрәкләрдән. Мин аңа кушылып, баланың сөйләшкәненә куанып, мин дә аның белән русча сөйләшеп киттем. Менә шулай итеп, аның теле русча ачылды. Миңа калса, ул русча уйлый һәм русча сөйләшә. Әмма без аның белән әйбер турында гел сөйләшәбез. Кызым, синең туган телең татар теле. Без сөйләшергә тиеш синең белән татарча. Мин әйтмәс идем, менә бездә шул кадәр зур патриотизм дип әйме. Мин шул кадәр аларны сүгәм, татар телендә сөйләшегез диеп. Бәлки хәзерге ярлар да мине. Әмма мин никадәр бала күбрәк тел белсә, шуңа кадәр яхшырак дигән фикердә. Татар телендә белсен, рус телендә белсен. Вакыт ничек кенә булса да барыбер күрсәтә, менә 30 ел элек 90-нчы елларда татар теле дип бик каты булды бит инде безнең теге суверенитетны яклап йөрдек. Ул заманнарда эшләнгән эшләр танышка каршы бүген күрмим мин аның нәтиҗәсен бүгенге көндә. Безнең балалар, мәсәлән, бердәм дәүләт имтиханын рус телендә бирәләр. Һәм бу әлегә шулай дәвам итә. Аларга авыррак татар телендә, мәсәлән, бер дәүләт имтиханын бирү. Чөнки уку шулай корылган. Мәктәпләрдә Россия Федерациясе тарафыннан, закон тарафыннан таләп ителә рус телендә бөтен фәннәрне белү. Татар телен миннән генә теге әйтерләр инде, менә син дә шулай уйлагач, башкалар да шулай уйлагач, әлбәттә булмый инде ул дип. Булды инде заманында бер генә түгел, йөзәрләгән, меңәрләгән кеше татар теле дип чыкты, әмма дә ләкин нәтиҗәсе менә бүген күрәбез шулай бит. Безнең балалар бүген инде яши. Һәм шуңа күрә мин аларны җылата теге өйрән син татар телен дип бик каты тормыйм. Әмма шул вакытта әйткәнемчә, мин татар кызы авылда чипчык. Мин татарча уйлыйм. Алар аны белә, сөйләшәләр минем белән. Менә алар аны барыбер сизәләр инде. Менә минем шундый икеле уйларымны дип әйтәсем килә инде. Татар телендә бел, рус телендә белгән уйларымны алар барыбер минем сизә. Менә минем шундыйрак позиция. Рәхмәт, бик зур Гөлназ, рәхмәт. Менә син әйтә башладың инде, бик күп түгәрәкләргә йөртә идем Сәлимәне дидең, кичкенә вакыттан ук. Син үзең ничек уйлыйсың? Бездә менә күп әйтәләр, калыйлар, алар безгә еш мисал бирәләр. Безнең хәтта психолог белән туры эфирда булды, икенче бер аккаунтта. Түгәрәкләр кирәкме, юкмы? Син әни буларак үзеңнең тәҗрибәңнән чыгып, инде хәзер балаларың үсте, Аллага шөкер. Кирәкме түгәрәкләр, юкмы? Ничә яшьтән йөртергә кирәк? Артык күп түгелме ул? Чөнки менә мин үземнең дә балаларым иртән китәләр, төнлә генә кайталар. Бездә дә түгәрәкләр бик күп, ләкин кайбер әти-әниләр моңа каршы торалар. Баланың балачагын аласыз, нәрсәгә инде ул, уйнап үссен, гел түгәрәккә булмый бит инде дип. Синең фикерең ничек һәм сездә бу ничек булды? Бер секунд, Сәйд, белемчә спорт белән шөгыльләнә, шулай бит? Хәзер әйтеп китермен. Алтын уртаклык булу яклы мин. Алтын уртаклык ул 1-2 түгәрәк баланың тормышында барыбер булырга тиеш дип саныйм. Була теге менә кайсы бер әти-әниләр бик күп йөртәләр түгәрәкләргә, 4-5 түгәрәккә. Һәм баланың кызыксынуларын исәпкә алып йөртсәк иде. Без үзебезгә була алмаган, бездә тора алмаган түгәрәкләргә балаларны йөртмибез. Менә күп әти-әни, мәсәлән, минем булмады андый мөмкинлегем. Җырга да йөри алмадым, музыка мәктәбендә тәмамламадым, биюгә йөртергә дә мөмкинлегем булмады. Мәсәлән, безнең авылда ул булмады, әйме. Мин шулай үземнең теләкләремне балаларда чагылдырмыйм микән, алардан шуны таләп итмим микән дип сорарга кирәк. Һәм үзеңнән сорарга, балалардан карарга, кызыксынырга, үзләреннән аларның сорарга, сиңа нәрсә кызык, сиңа нәрсә кызыксындыра, нәрсәгә барасың килә? Биюме, җырмы, әллә инде без синең белән фәннәрне күбрәк өйрәнергә теге барабызмы дип инде. Сәйд белән без бер түгәрәккә дә йөрмәдек. Без ул вакытта Юдино поселогында яши идек. Бәләкәй чагында аның инглиз теле бар иде. Инглиз теле һәм бассейн бар иде, ул йөри торган бакчада, балалар бакчасында. Инде үскәч, без Казанга күченгәннән соң, Казанның Азина менә бу бистәсенә күченгәннән соң, Сәйд 6 яшьтән бассейнга йөри башлады. Спорт белән шөгыльләнә башлады. Ул юношеские разрядлар биреп йөрде. Алар йөзүләргә йөриләр иде башка шәһәрләргә. Аның укуы начарлана башлады. 4-5 ел йөргәннән соң ул тәмам арып, чөнки иртәнге 6-да йөзәргә барырга кирәк. Нары көндез 2-дә йөзәргә барырга кирәк. Кармы, буранмы, яңгырмы, менә шулай йөзеп, дөресен әйткәндә, әгәр теге мәктәбенә зыяны килмәсә, ул бәлки дәвам да иткән булыр иде. Әмма бала бик ара башлады һәм ул аны аннары ташлады.
Ул хәзер ул гандбол белән шөгыльләнде, шуннан соң хәзер быел менә итте инде аңа инде 15 яшь, 16 тула. Дуслары белән алар хәзер инде зур спорт үзәгенә йөриләр. Теге менә уллар да йөри торган дип әйтимме соң инде, менә шундай. Шунда барып шуга үзенә кирәк дип йөри. Чөнки спорт белән шөгыльләнгән бала миңа калса спорттан башка инде яши алмыйдыр. Аларның тәннәре таләп итә, аңа кирәк ул. Менә. Инде Сәлимә белән ул минем шәхси үземнең теләгем. Көтеп алган кызым, малайдан соң көтеп алган кызым иде ул минем. Минем вакытым менә булай иде. Теге йөртәсе килә, үзенә күрә бер эксперимент. Мин аны йөрттем. 2 яшьтән, 3 яшьтән без нинди генә түгәрәкләргә йөрмәдек, рәсемгә дә. Бер 2 еллап йөргәнбездер. Теге әйткәнемчә кызык булганга күрә. Менә аңа кирәк булыр дип түгел, менә миңа әнисе буларак вакытым булганга күрә, кызык булганга күрә, акча булганга күрә. Менә шулай мин аны йөрттем. Зыянга булмагандыр дип уйлыйм. Инде хәзер вакыт узганнан соң мин әти-әниләргә теге кызык булсынга, эксперимент булсынга йөртергә киңәш итмәс идем. Һәрбер әти үзенең әлбәттә башында үз тараканнары, әгәр дә телиләр икән, алар әлбәттә үз балаларын инде барыбер йөртәчәкләр. Менә мин дә генә ул вакытта артык күп түгәрәк балага комачау иткәнен, аларны ардырганын белә идем. Әмма беренче түгәрәккә әйткәнемчә 3-4 түгәрәккә без бәләкәй чактан аның белән йөрдек. Мәктәпкә кергән 2 түгәрәк калды. Бассейн һәм бию. Хәзер бию белән килеп чыкмый әлегә. Нәрсә хәл ителеп бетер, менә әле сорау билгесе тора. Менә шул. Укуларына килгәндә Гөлназ, мәктәптә Сәлимә ничәнче сыйныфта? 3-тә димме? 3-тә. Сәйит хәзер 10-дамы инде? 9-да. 9-да. Җаваплы елыгыз икән сезнең бик. Ничек гомумән балалар дәресләрен әзерләп кайталармы мәктәптән юкмы? Син ярдәм итәсеңме юкмы? Һәм гомумән кирәкме аларга ярдәм итү? Ни кадәр дәрәҗә? Әлбәттә ул кирәк. Дәрәҗәсе ни кадәр булырга тиеш? Менә безнең Сабантуй укучылары нәкъ 7 яшьтән алып 12 яшькә кадәр дип әйтәбез, 14 яшькә кадәр дип әйтәбез. Инде хәзер бу юлны үткән, әни буларак безгә әйтә аласың, ни кадәр ярдәм итәргә кирәк һәм уку әлбәттә мөһим. Әлбәттә уку мөһим булырга тиеш һәм нинди фәннәрне сайладыгыз менә хәзер юнәлеш бармы берәр нинди? Һәрбер баланың төрлечә бит инде юнәлеше мәктәптә дә төрле фәннәрне кайсын яратыр, кайсын яратыр. Синең карашың үзеңнән сездә бармы ул мәсьәлә тормышта? Мәктәп тормышы турында әзрәк сөйләп китсәң иде. Әлбәттә, мәктәпкә, гомумән мәктәп сайлауга без бик җитди карадык. 1нче сыйныфтан Сәйитне 1нче сыйныфка биргәнче үк мин менә үзебез күченгән районның бөтен мәктәпләрен карап чыгып, танышып, төрле интернет порталларда укытучылар турындагы мәгълүматны җыеп, Сарафан радиосыннан теге мәктәптә менә шундый укытучы бар, бу мәктәптә менә мондый укытучы бар. Дөресен әйткәндә, без мәктәп түгел, беренчедән Олыстан Сәйитне мәктәпкә биргән вакытта мәктәпне түгел, класс җитәкчесе сайладык. Миңа калса 1нче һәм 5нче сыйныфларда балаларга мәктәп түгел, класс җитәкчесенең нинди булуы, нинди система һәм нинди тәрбиядә балаларга белем бирүе мөһим. Әгәр дә ул чыгарган балалар, ул бик сизелә. Әгәр дә сез беренче мәсәлән, беренче класска килгән вакытта ул чыгарган класслар әлеге укытучы янына килеп, аның кулларыннан үбер дәрәҗәдә балалар икән. Әле һаман да чәчәкләр илтәләр әлеге укытучыга. Исәнмесез дип исәнләтәләр. Әлеге укытучының исеме быел менә ул 1нче сыйныфка балаларны алды. 11нче сыйныф ул укыткан укучылар икән, менә бездә шулай булды. 11нче сыйныф дәррәү килеп кул чаптылар Сәйитнең 1нче укытучысына. Зөлфия Илгизаровна, беләләрдер, Сәйит укыган мәктәптә гаҗәеп укытучы иде. Сәйитнең 1нче укытучысы. Иске система буенча менә без укыган вакытта заманнардагы иске система буенча балаларга белем бирә иде. Гаҗәеп игътибар, гаҗәеп сабыр. Һәр балага индивидуаль карап, авырып китсә өйгә килеп, баланың хәлен белеп, менә шул дәрәҗәдә балалар белән кызыксына торган гаҗәеп укытучы иде. Ул менә шул кадәр менә төпченә торган укытучы иде. Аннан дәрес әзерләмичә качып булмый иде. Бу класста 27 бала иде, 27 балага да ул
білім берерге, һәрберсенә үй эшен тикшерергә, әгәр эшләнмәгән булса, мәсәлән, аңламый калган булса, шул аңламаган фәннән баланы калдырып, я булмаса әти-әниләренә әйтеп, миңа калса балагыз менә шушын аңлап бетермәде дип, менә шулай дип аңлаталар иде. Менә шул. Беренчедән укытучыны сайларга кирәк дип саныйм. Аннары, әлбәттә, 5нче сыйныфтан соң мәктәп һәм мәктәптәге тәрбия һәм укыту оештырылуы ул инде директордан тора. Шулай сораштырып, укып, әти-әниләр белән сөйләшеп, Сәлимә укырга керер вакыт җиткәч, икесен бер мәктәпкә җыйдым. Сәйит иске мәктәбеннән китте, чөнки 5нче сыйныфтан тәмамлады ул анда. Безгә анда кызык түгел иде ул мәктәптә алга таба уку, чөнки мин аларны икенче мәктәпкә урнаштырдым. Бездә Азимдагы иң яхшы санала торган гимназия дип атала инде ул безнең хәзер. Шул гимназиядә алар икесе дә хәзер укыйлар. Мин канәгать. Бик таләпчән безнең директор. Бездә таләпләр шулкадәр яхшы куелган. Балаларга карата теге дәрес бирү, класс җитәкчеләре белән дәген уңдык, улысының дагы бик яхшы класс җитәкчесе. Кичкенәсенеке дә шулай ук менә Резда Илдусовна 5нче сыйныфларда укыта. Шулай ук уңдык дип әйтер идем. Менә Резда мәсәлән карап сайлап бармадык, мәктәпкә бардык та, кемгә бирделәр, шунда шулай эләктек. Бик яхшы укытучыга эләктек дип саныйм. Аннары гына әйттер, сез сайлагансыздыр инде. Менә монсында кичкенә сайламадык. Үзебез шулай туры килде, яхшы укытучыга эләктек. Әйтерләр инде менә укытучы алай булмый бит инде ул дип, бәлки менә укытучылар да безне карап утырырлар. Мин алай дип әйтмәс идем. Әти-әниләр барыбер алар үзара сөйләшә. Укытучының һәрберсенең үз алымы була, балаларга карашы. Ул барыбер ата-аналар арасында сөйләшенелә. Шуңа күрә шулардан чыгып, әти-әниләр барыбер үзенә укытучыны сайлыйдыр инде ул бүгенге заманда. Нинди ул әйбәт укытучы минем каравымча. Һәр балага индивидуаль карап, үз эшен иң беренче чиратта яратучы, арган вакытта да, ачуы килгән вакытта да, шәхси проблемалары булганда да балалардан үч алмаучы. Менә әгәр дә нәрсәдә булса, баланың белеме какшаган яки психик эмоциональ халәте начар икәнен әгәр укытучы белә икән, шундук бала белән сөйләшә белүче, әти-әниләргә хәбәр итүче, кызыксынып торучы аның дөньясы белән. Менә шундый әти-әни. Ул белем алу гына түгел, ул мәктәп вакыты миңа калса. Ул баланың ныгуы белем алуга караганда күпкә кирәгрәк. Аның үзен бәхетле хис итеп яшәве, кирәкле булып хис итеп яшәве баланың күпкә кирәгрәк. Ул әгәр дә үзен шулай хис итсә, белемле дә була, кирәкле грамотаны да ала үзенә дип саныйм мин. Менә шул. Балалар белән дәресне 5нче сыйныфка кадәр улысы белән дә, кичесе белән дә без шулай сөйләштек. Булышабыз дип. 5нче сыйныфтан соң үзегез. Улысына хәзер кирип тә караганым юк, бары тик 4ле һәм 5леләрен генә карыйм дневнигыннан, һәм дневнигын укыям. Күзәтәм, дәресен әзерләдем әле дим, әгәр дә онытылыбрак йөргәнен күрсәм, юк, мин әзерләдем инде син эштә вакытта дип ул миңа нәр әйтеп куя. Инде кичкенәсе белән дәресләрне ул үзе әзерли. Кайсысын тикшерергә кирәк дип, кайсы бер тикшерергә тиешле фәннәр. Әни менә монда дөрес эшләдем икән. Китә генә орфограмманың икән дискә төшереп утырдык. Теге сүз төзелешен өйрәндек. Сүзнең тамыры, приставкасы, суффиксы менә шуларны инде. Үземдә искә төшерәм мәктәпне. Искә төшмәгән әйберләрне интернеттан карап, шулай итеп дәресләрне әзерлибез. Барыбер оештырып җибәрәм. Әйткәнчә, мин бик таләпчән. Үземә карата да таләпчән булгач, мин башкаларга карата да таләпчән. Миңа әйбәтләп эшләнелсен. Дневниге тутырылсын, сумкасы тутырылсын, чип-чиста булсын, пөхтә булсын. Рәхмәт, бик зур Гөлназ. Менә син әйттең, мин бик таләпчән дип. Хәзер мин сиңа берничә генә кыска гына сорау бирәм, безнең вакытыбыз бетеп киләме? Әйтеп кит әле безгә. Гөлназ кыз нинди микән? Кыз бала буларак. Дочь имеется в виду. Әнигә карата инде, Әти-әнигә карата инде, я? Әтием кызганычка каршы юк инде, минем 22 ел үлеп киткәненә. Нинди кыз? Мин төрле булдым. Мин яшүсмер вакытта бунтарь кыз идем. Мин өйдәге кагыйдәләр белән килешмәүче, әти белән әнинең яшәү рәвешен кабул итмәүче, менә шундый бунтарь кыз идем. Һәм шушы бунтарьлык барыбер үзенең изен ясады. Безнең мөнәсәбәтләр әни белән бик озак вакыт шундый теге киренке булды. Кияүгә чыккач тагын
алар әнинең биргән киңәшләре мине калган тормышка өйрәтү кебек кабул ителә иде. Бик авыр иде ул вакытларда. Әмма дә ләкин кирәклек җитмәү, башның өлгермәве, баш миенең өлгермәве, тәҗрибә җитмәү, һәрбер хатын кызны, һәрбер кыз баланы мөгаен шундый итә торгандыр. Әмма вакыт узганнан соң мин буларга нәтиҗә ясап, анализ ясап, киресенчә мин әниемнең дәвамы икәнен аңлап, шул кадәр йылы кабул итеп, хәзер безнең мөнәсәбәтләр әни белән шул кадәр җылы, бик рәхәт хәзер. Теге яшь чагында бик күп хаталар ясала инде, бик күп авыр сүзләр дә әйтелгәндер инде. Әмма хәзер әйткәнемчә, мин бик яхшы, бик киң күңелле, бик яратучы, бик гыйланучы, кайгыртучы кызы әни. Ие. Әмма әйткәнемчә төрле вакыт булды, элек алай түгел иде. Рәхмәт. Гөлназ, синең бит 2 апаең да бар. Ие. Менә апалар мөнәсәбәтләр, менә әйтеп китим, син сораган. Нинди сеңел? Әйе, шуны әйтәсең. Нинди син сеңел буларак? Менә алар белән безнең мөнәсәбәтләр һәр вакыт яхшы булды. Алар нинди генә ситуация булмасын, һәр вакыт менә теге теләктәшлек белдерделәр миңа, һәр вакыт ярдәм иттеләр. Алар минем фәрештәләр кебек 2 канатым. Нинди сорау белән мөрәҗәгать итсәм дә, алар һәр вакыт булыша иделәр миңа. Хәзер дә шулай. Хәзер инде алар миңа киңәш сорыйлар. Үзләренең тормышларында нидә булса ситуация булса, синнән күбрәк беләбез, без син җавап бирә әле, нишлим икән дип, менә психология мәсьәләсендә, мәсәлән, миннән киңәш сорыйлар хәзер. Аллага шөкер, апаларым белән бик тә горурланам. Кыз туганнарым булу зур бәхет. Мин менә алар минем белән горурланалардыр инде. Алар өчен мин җавап бирә алмыйм. Беләм, сизәм генә. Яратканнарын күңелем белән, йөрәгем белән сизәм инде. Апалы булу, сеңелле булу, ул бу дөньяда бик рәхәт. Минем абыйларым юк. Шуңа күрә мин абыйлар турында әйтәм. Ничектер ул абыем булу, сеңлем булу. Минем сеңелләрем бар. Менә апамның 2 кызы бар, минем зур апамның 2 кызы. Алар да сеңелләрем кебек кабул итә. Шуңа күрә сеңелләрем булу тагы бер зур бәхет ул. Безнең гаилә шундый бик зур. Аларның үзләренең хәзер гаиләләре бар инде, балалары туып килә. Шуңа да алар белән аралашып, сөйләшеп, киңәшләшеп яшәү үзе бер менә шул. Димәк, син бик бәхетле сеңел буласың инде. Синең 2 апаең бар һәм сезнең шундый якын, яхшы мөнәсәбәтләр. Ие, Аллага шөкер. Син инде әйтеп киттең, бәлки өстисен киләдер. Син тәләпчән әни икәнлегеңне белдек инде. Без нык тәләпчән һәм нык түгел, Василия, тәләпчән. Нык түгел, тәләпчән, ок. Тәләпчән әни, тагын нинди әнисең? Гөлназ әни. Ие, уйлыйм әле. Нинди икән мин дип. Хәтта әйтә алмыйм нинди әни мин. Тәләпчән, ие, ансы шулай инде. Нинди бар шундый мөгаен. Теге минем кызым бар шулай кабул итәдер инде. Мин әйтә алмыйм, менә мин шундый дип. Тырыш, әлбәттә мин. Тырыш, мин беләм үземнең шундый икәнемне. Тырыш. Элек кызып китүчән идем, хәзер алай түгел. Без хәзер күбрәк сөйләшәбез, серләшәбез. Менә шундый сөйләшә торган, аңлый торган әни. Хәзер аңлый торган әни. Позитив мөгаен. Элек тә позитив идем инде мин. Хәзер күпкә, хәзер аңлап позитив. Мин аны аңлыйм, нигә элек шулай булганда, хәзер мин нигә шулай позитив. Хәзер инде кабул ителгәч бөтен нәрсә, бөтен баштагы тараканнарын кабул иткәннән соң позитив әни ул үзеннән үзе була икән. Матур дияр идем, чөнки мин матурлык яклы. Мин һәр вакыт үзеңне карау яклы. Сәлимә мине күреп үсә. Ул күрә минем бизәнгәннәремне, ул күрә минем гимнастикаларымны, минем приседанияларымны, минем чәчләремне ясаганнарны, бизәнгәннәремне, өйне ничек кайгыртканымны, ашарга пешергәннәремне, хуҗабикә нинди менә аны күреп үсә ул. Чисталыкны күреп үсә. Мин аңа һәр вакыт әйтәм, кыз бала, кызым чиста булырга тиеш, матур булырга тиеш, үзеңне кара, кайгырт, күзәт. Мәсәлән, шул колготкин кигән вакытта да җыелып кала аның колготкилары. Аңа 9 яшь, ул әле аны күрә белми. Мин аңа һәр вакыт әйтәм, кара үзеңне баштан аяк. Кеше сине ничек күзәтә, кырыйдан караганда син нинди кызым, кара үзеңне дип. Шуңа күрә, әгәр дә мин мәсәлән эштә булсам, ул миңа шылтырата да WhatsApp видеоша, менә әни мин киендем, менә мин шундый дип күрсәтә.
Ярый әле хәзер видеолар бар име, хәзер карарга була. Менә шул ук әйдәм әз генә вакытыбыз бар, буквально бер 3-4 кенә минут. Телефонга ничек карашың нинди? Сәлимәдә телефон бармы? Телефонсыз да булмый бит инде. Үзебез дә Инстаграмда утырабыз, балаларда да бардыр. Шиклисеңме, юкмы, ничек сездә бу куелган? Бездә ул шулай куелган, көненә аның 3 сәгать вакыты бар. 3 сәгать буш вакыты. Ул аны ничек үткәрә, ул аны үзе хәл итә. Әмма шушы 3 сәгать эченә аның мультфильмнары кергән, аның китаплары кергән. Ул һәрвакыт укый, ул бик йөгрәк укый. Әйткәнемчә, бәлки әнә шул бәләкәй вакытында укырга йөртүләр. Классында иң әйбәт укучыларның берсе, алар класста икәү генә, 29 бала. Мин уку яклы. Укыгач кешенең фикерләве, күз алдына китерүе яхшырак эшли, воображение дип әйтәбез инде балаларның. Шуңа күрә, мәсәлән, җәй көне буш вакытының күбрәк иде, җәй көне күбрәк үзенең лайкида ул Instagram шикелле шундый социаль челтәр, аның 2000-дән артык подписчигы бар, мәш килә шул лайки белән. Блогер ул минем бәләкәй. Мин каршы килмим, заманына күрә таләбе дип әйтер идем. Ул аның белән кызыксына, әмма ул аның үз эшенә зыян китерергә тиеш түгел. Үз эше, синең бүгенге көндә эшең кызым уку. Укудан әгәр дә синең дәресләрең яхшылап әзерләнмәгән икән, тиешле дәрәҗәдә эшләнмәгән икән, һәм мин күрәм икән син аны аннан-моннан гына эшләп аткансың, я булмаса дүртлеләр күбәя икән, инде өчлеләр турында әйтмим дә, дүртлеләр күбәя икән безнең. Сәлимә ул аның мөмкинлекләре зур. Минем 2 баланың да мөмкинлекләре зур. Алар менә шуны җиңел әзерлиләр дәресне. Хәтта аңа әйтә торган түгел. Алар менә җиңел бирелә аларга уку. Аларга күбрәк бирсәң дә генә, күбрәк шөгыльләнсәң дә, аларга мәңгелек отличник булырлар. Әмма мин артык менә теге басмыйм аларга, отличник булырга тиеш дип әйтмим. Җиңел укыйлар. Әмма шул вакытта мин аларга әйтәм, сезнең буш вакытыгызда булырга тиеш, һәм сез үзегез ул буш вакытыгызны үзегез кайгыртасыз. Теге әсәр укылып бетерелгән булырга тиеш. Атна ахырына, мәсәлән, волшебник из изумрудного города, зур бит инде ул китап, Васильевның мәле, оныттым авторын. Я фәннәр һәрвакыт каралган булырга тиеш, тегеләр эшләнеп беткән булырга тиеш. Инде үзеңнең нигә социаль челтәрне ничек алып барасың? Шул буш вакытыңда. Әле ул вакытта бутка пешерү, идәннәрне җуып чыгару, әнисе өлгермәгән вакытта, гүлләргә су сибү, булар барсы да Сәлимә өстендә. Аңа 9 яшь. Супер. Короче, әнисе кебек, шулай уңган булган, нәни блогер кичкенә генә шундый кыз үсеп килә. Рәхмәт Дилбар. Гөлназ, безнең вакытыбыз килә. Беләсеңме? Сиңа рәхмәт әйтәсем килә, чын булганың өчен, ихлас булганың өчен. Чөнки безне бит инде күп кешеләр карый һәм күп кешеләр караячак әле. Просмотрлар шулай акырга таба булачак. Моннан туры саклыйбыз. Һәм нәкъ менә ничек бар, шулай. Бу бик мөһим, чөнки хәзерге вакытта бу сирәк күренеш. Бәлки дөрес эшлиләрдер, ничек бар шулай яшәмәүчеләр, мин белмим. Бәлки бу заман таләбедер. Бәлки аның ниндидер выгодалары бардыр. Әлбәттә. Бәлки кирәктер шулай. Мин аны берничек тә әйтә алмыйм. Ләкин менә син ничек бар шулай. Минем шәхсән үзем өчен бу бик кадерле сыйфат, һәм бу бик сирәк очрый торган сыйфат, бәлки шуңа да кадерледер. Һәм бу күңелдә кала торган әйбер. Мондый сөйләшүләр, менә шушындый ихласлык, сизелә аның чын булганлыгы, сизелә аның ясалма булмавы. Һәм бу нәкъ менә бүтән кешеләрдә була торган ниндидер эчтәге тирән хисләрне, фикерләрне уята торган, шул фикерләр турында уйларга мәҗбүр итә торган әйберләр. Минемчә, безнең сөйләшү шулайрак булды. Ул теге ниндидер аның структурасы да юк иде, ләкин иң мөһим әйберләрне әйтте, кызганычлы каршы безнең вакыт шикле, һәм без әле тагын күрешербез. Сине бик каты күрәсем килә, син белән утырып сөйләшәсем килә, һәм инде экран аша да менә бу ихласлык сизелә. Һәм син һәрвакыт шундый идең, сиңа шундый булып калганың өчен бик рәхмәт. Чөнки тормыш бит инде ул төрле, вакыйгалар бик төрле булырга мөмкин. Ничек кенә булса да, менә шушы үз эчендәге ихласлылыкны саклап калу, ул бик зур дәрәҗә дип әйтер идем мин аны, һәм ул бик зур ценность. Һәм ул безнең өчен бик мөһим.
Аның бәясе бик Әйтеп кенә китәм. Менә бу ясалмалык, иллюзиядә яшәү һәм ихласлыкка килгән вакытта һәрбер кеше үзенең тормыш рәвешендә барыбер беркайчан да булса 70 яшенә җиткәчме, 60мы, 80мы, үләр алдынданмы аңлый үзенең нәрсәдер кыланып яшәвен. Мин үз йөзем белән яшәмәгәнмен икән, ничек бар шулай күрсәтмәгәнмен икән, һәрвакыт алдаганмын икән, үземне беренче чиратта һәм башкаларны кемгә кирәк булды икән бу дигән әйбер ул һәркемнең дә башына килә торгандыр. Без әлбәттә ничек бар шулайдан үзебезне яхшырак күрсәтергә тырышабыз кешеләргә. Әмма ничек кенә тырышсаң да, сине тыңлап, сине караучы кеше аны барыбер сизә. Шуңа күрә бу уенны уйнауның мәгънәсе юк. Мин менә шуны бик яхшы беләм. Һәм шуңа күрә теге ничек бар шулай, ничек бар? Ярый әле без моны 70тә аңламаганбыз, диме Гөлназ? Минемчә синдә ул һәрвакыт шулай. Мин сине күп еллар беләм һәм мин сине һәрвакыт шулай күрдем. Һәм инде безгә монда бик күп яздылар. Хәзер авылдашлар, сәлам, искиткеч кеше, Гөлназ, без сине яратабыз. Безнең авыл кызлары дип, мөгаен безнең авылдашлар булгандыр инде алар. Барыгызга да бик зур рәхмәт, хөрмәтле караучылар, безне тыңлаучылар. Сорауларыгыз калган булса языгыз, директка язсагыз, безгә дә Гөлназга җавап бетерербез. Гөлназ, сиңа бик зур рәхмәт. Сиңа бик зур рәхмәт, сине күргән бик шат. Василия, бик зур рәхмәт үзеңә чакырганың өчен. Мин бик тә шат идем сөйләшергә, аралашырга, синең сорауларга җавап бирергә. Әгәр дә нинди дә булса минем сорауларым әти-әниләргә булышып җибәргән икән, кара шулай икән бит бу дип, нишләп мин шулай эшләмәдем икән дип кайсы бер әти-әни дә булса нәтиҗә ясап үзенә файда китерсә, мин моңа бик тә шат булырмын. Шуңа да бик зур рәхмәт журналны караучы, укучы, тамашачыларга. Рәхмәт. Сау булышабыз. Пока. Рәхмәт. Сау булыгыз, рәхмәт.